Россия президенті Владимир Путин халықтан келген сұрауларға жауап берді. Шираттағы турыдан-туры ілімті барышында барлығы 2 миллионнан артық сұрау қабыл етілді. Толығырақ мәғлумат хабаршыларыбыз язмасында. Аралашу үшін булган барлык заманча техник мөмкинлекләрне файдаланды Россия халкы. Әлбәттә, һәр сорау нинди дә булса хәл ителәсе мәсьәлә белән бәйле иде. Халыкны борчыган сорауларның күбесе социаль сәясәт һәм икътисад өлкәсенә карый. Гадиләштереп әйткәндә, кешечә яшәү шартларын булдыру. Әйтик, ни өчен үзебездә җитештерелгән азык-төлекнең бәясе кыйммәт? Бу сорауга төгәллек керсәк, мәсәлән, Татарстан Республикасы үз халкын җирле яшелчәләр белән тәэмин итә. Россия күләмендә алганда илбашы Владимир Путин билгеләп үткәнчә, киштәләрдә яткан һәр товар үзебездә җитештерелгән булмаска да мөмкин. Потому что у нас своей продукции не хватило. Вот в прошлом году мы произвели картошки, например, на 19 с лишним миллионов тонн. В этом году будет примерно 22 миллиона. И, надеюсь, нам хватит с лихвой вот этот миллион, вот его как раз и не хватило. Соңгы араларда төзелеш материаллары кыйммәтләнде. Нәтиҗәдә күчемсез милеккә бәяләр дә артты. Россия президентына да нәкъ менә шушы өлкәгә кагылышлы сораулар күп бирелде. Мәсәлән, кредит яки ипотеканы түли алмаучыларга нишләргә? Был принят закон, и вчера я его подписал, согласно которому не может ниже определенного предела, ниже ПМ, если человек остается с суммой ниже предела, ниже этого предела ПМ, не могут с него сниматься деньги, в том числе и по кредиту. Россия икътисадының торышына соңгы елларда пандемия да тәэсир итте. Үзбекләнү вакытында балаларга дип атап акча күчерелде. Шулай ук түләүләр быел август айында да була. Ул 6 яше тулган һәрбер балага бирелә. Президент билгеләп үтүенчә, 6 яшьтәгеләр әле укырга кермәсә дә, әлеге акча мәктәпкә әзерләү өчен тотылырга мөмкин. Россия халкын пандемия белән бәйле кызыксындырган сораулар да байтак булды. Хәтта ни өчен президентның вакцина ясатуы җәмәгатьчелеккә күрсәтелмәде дип тә сорадылар. Вакцинация белән бәйле вазгыятькә ачыклык кертү һәм Россия президентының чыгышын шәрехләү өчен Идел буе федераль округының һәм Татарстанның баш онкологы Рөстәм Хәсәновка мөрәҗәгать иттек. Бик яхшы әйтте Владимир Владимирович. Ауыртса да кеше, вакцинированный кеше, аның икенче симптомлар җиңелрәк үтә ул. Программа бар, и аны ясарга керек. Монда да шулай. Вакцинация кирәк әйбер. Аны теге прививочный кампанияга кертергә кирәк, календарьга кертергә кирәк. Хәзер эпидемиологическая ситуация. Вакциналау гына түгел, пандемияны туктатуның төп чарасы буларак, авыручыларны реабилитацияләү системасын булдыруда мөһим дип саный Рөстәм Хәсәнов. Бик шат мин булдым. Аның турында Владимир Владимирович Путин да әйтте, и акча да бирелә дип әйтте моны реабилитациягә. Ул бик әйбәт. Ул кирәкле эш. Традиция буенча торак коммуналь хуҗалык эшкә урнашу, каты көнкүреш калдыкларын эшкәртү, мәктәпләрне ремонтлау мәсьәләләре белән бәйле сораулар да шактый бирелде. Президентның яраткан әкиятен дә белдек, ул колобок булып чыкты. Матур сүзләр, мактауларның ахыры әкияттәгечә бетмәсен өчен уяу булырга кирәк. Моны ул регионнар башлыкларына киная буларак та әйтте. Шулай ук әлеге форматтагы турыдан-туры элемтәләрне төбәкләрдә дә үткәрергә кирәклеген ассызыклап, Татарстан тәҗрибәсен искә алды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның көн сайын республика халкы белән социаль челтәрләр аша элемтәдә торуын үрнәк итеп куйды. Чыннан да бу рәвешле халык белән аралашу зур әһәмияткә ия дип белдерде президентның чыгышын шәрехләүче эксперт Рәшит Низамов. Миңа бик яшады, что үзе спутник Ви белән үзенә прививка ясаганда, ул менә күп мәсьәләләргә менә үзем ясадым. Халыкка менә шул кирәк. Халыкны, допустим, Путин ясады икән үзенә, мин дә барып ясыйм инде. Путиндан да акылрак булырга кирәкме? Вот ул халыкка күрә, ул бик тә кирәк әйбер минемчә менә шул бүгенге көннәрдә. Шуңа кирәк аны мөһим дип уйлыйм. Ну, ләкин менә шул безнең төзелеш программаларын дәвам итү ансыдан мөһим халык өчен ректор. Ну, иң беренчесе безнең менә мин нәрсә үземә алдым, безнең илебез кичле.
Бер генә сорау да җавапсыз калмаслык итеп эшләргә тырышачакбыз дип искәрткән иде сүз башында президент Владимир Путин. Турыдан-туры элемтә барышында һәркем теләгән сорауына җавап ишетте. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.